Машиналар һәр чакта чыгарга, кабынырга әзер. Динар Салахов 8 ел КАМАЗда эшләй. Кыш айларында аның төп бурычы юлларны кардан чистарту. Беренче мәлне турмузларны карап чыгабыз, ходовойларны инде, балансирларны, рулевой тягыларны, рулевойларны. Аннан соң агрегат таккач эшләтеп карыйбыз. Узган ел кар күп булды. Алдагы елларны бер 2-3 көн кар явып торса, бер 4-5 көн әле ял итәргә була. Үткән кыш вроде чистарттың, ситтең. Кайтып кына базага бастың, 2-3 сәгатьтән тагын кар ява. Сменла, обратно, көндезге сменда, обратно төнге сменда. Дорожный машиналар бөтенесе дә әзер. Һәрберсендә адвалы, оборудование тора инде. Һәрбер машина 2-шәр кеше эшләячәк. Кышкы техника 1 ноябрьдән бирле тәүлек буе кизү тора. Сезон арасында автомобиль паркында яңартканнар. Ремонтлар буенча 15 октябрьдә ремонт эшләре бетерелде техникалар буенча. Бүгенге көндә алар барсында 2-шәр водитель, 2-шәр механизатор белән куелган дежурствога. Безнең бүгенге көндә Алексей Дрострой буенча 160 штук техника кышкы көнгә хәзерләнгән инде. Бүгенге санкциялы шартларда кайдан запас яслар табырга дип аптырысы юк. Әлеге ышанычлы нык КАМАЗлар үзебездә җитештерелгән. Шул ук вакытта монда заманча технологиялар һәм отышлы агрегатлар да кулланыла. Менә игътибар итсәк, КАМАЗның бу ягында канат сыман шундый агрегат беркетелгән. Ул олы юлга чыккач менә шулай ачыла һәм инде юлны эттерү киңлеге бермә-бер арта дигән сүз. Ягъни бер КАМАЗ 2 техника өчен эшли килеп чыга. Әлегә бураннар юк, техника юлларны карап йөри. Бурылышларда, күперләрдә бузлавык хасил була. 50 000 тоннага якын катнашма әзерләнгән. Актаныш районында онлайн режимда күрсәтелгән кар. Алексейск, Белярский юлын карасак, Алексейск районының хәрге вакытта кар юк. Бу юллардагы оператив кизү тору үзәге каядыр кар ява башласа яки асфальт бузданса, юл өстлегендәге җиһазлар һәм баганадагы камералардан мәгълүмат монда килә. Диспетчер җаваплы оешмага хәбәр сала. Татарстанның региональ юллары буенча бөтен хәзерге вакыттагы ситуация шушы экраннарга чыгарыла. 13,500 километрдан артык юллар бар безнең карамакта. Транспорт министрлыгында әйтүләренчә, алар ЮХИДИ инспекторлар белән район юлларын карап чыккан. Кайбер участоклар предприятиеләр карамагында булмаганга тиешенчә чистартылмый. Исполнительным комитетом, если были там выданы замечания. Башкарма комитетларга кисәтү ясалды. Муниципалитетларда юл өчен җаваплы оешма бар. Алар юлга сибү өчен катнашма әзерләп куя. Быел эш былтырга караганда нәтиҗәлерәк булыр дип ышанам. Кышкына авариялар булмасын, внимательность кирәк. Тут все зависит от водителей, мне кажется. Как они себя ведут на дороге. Татарстандагы федераль һәм төбәк дәрәҗәсендәге юлларны, күперләрне 40-ка якын оешма карап тора. 1200-гә якын техник һәм 500 000 тонна комлы тозлы катнашма әзерләп куелган. Алексеевск районыннан Илдар Сафиуллин, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр канал.